Bizden neler kalır deyip devamlarıga Tarihlarda kaldı kumillik milli baylık Ondan başka bit yok yaşav anla halkım Yalqın yanar gururluğun qaytar Tatar Faydasın siz tuğan tilin saklar canlar Başkisardan qurıqmağan ana tilin saklap qalğan Sen bit ölmez şəlil ruhlu beyik Tatar Assalamu alaikum vatandaşlar. Tatar halkı zor sınavlar karşına gelip bastı. Devletimiz Tataristan'la Türkiye halkları yaklap kırışka küterilik. Tatarlar alğa. Кадерлі татарлар, кадерлі vatandaşlar. Активисты из национальных республик объявили 2023 год годом деколонизации России. И я призываю каждого из вас присоединиться к этому движению. Дорогие татары, пришло время объединяться. Пришло время противостоять русскому империализму. Пришло время защитить нашу честь и достоинство. Пришло время защитить нашу нацию. Алга, татарлар! Кімсің сен татар болмағаш деп айтты көренеклі ғалимыбыз Шихабуддин Маржани. Мен татар, һәм шул исем белән мин горурланам. Мин милләтебез, динебез, телебез, җумһуриятебез өчен көрәшергә һәр вакыт, һәр даим әзермен. Мин татар, мин шуның белән горурланам. Алга милләттәшләр. Берничә гасыр элек урыслар татарның дәүләтчеген юк итте. Һәм хәзердә Мәскәү телебезне, мәдәниятебезне, динебезне, тарихыбызны бетерергә тели. Азатлык, бейсезлек өчен көрәшәгез. Дәрәҗәгезне кем икәнегезне искә төшерегез. Бәйсез татар дәүләтен торгызыгыз. Киләчәк тик сезнең кулда. Гөл кеше бәхетле һәм ирекле була алмый. Мин татар, яшасын безнең тел һәм безнең ил. Җитте инде безгә, татар халкыга, кол булырга, урыс халкы өчен. Җитте. Алырга кирәк, үз кулы, мустакыйлыкты. Татарстанда азатлык. Аллаһу Тәгалә ярдәм итсен безгә. Исмим Алсу һәм мин татар кызы. Мин татар булу белән горурланам. Әйдәгез татарлар, җыелышыйк, берләшик, мәтрүшкә белән тәмләп чәй ичик. Аллага Татарстан. Hürmetli milletteşler, dünyanın qaysı ilinde yaşamasak da Tatar Milli Azatlık Harekatı için kürəşkə kütər. Мы татары. Мы должны быть вместе. Татары, просыпайтесь. Хватит жить под русским игом. Татарлар тарихта izi булган бер халык. Бу izler кумдагы izler кебек югалып китмәсен өчен көрәшүбез кирәк. Исәмесез, меня зовут Рустам, я представитель татарского и казахского народов Сибири. Мои прадеды и мой родственник Муса Джалиль погибли за наш народ, культуру и язык. А Кремль отменил изучение национальных языков в школах. Татары, тюрки всего мира, объединяйтесь против этого. Милләттәшләр, татарлар. Бәйсез Татарстан дәүләтен төзү безне берләштерә торган бөек максат булсын. Татарлар алга. Кадерле милләттәшләрем, без татарлар ватаныбызны, телебезне, динебезне югалтмас өчен көрәш юлында булыйк, бергә булыйк. Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм, уңай шартлар бирсә иде. Амин. Яшасын Татарстан. Ассаламу алейкум, кадерлі милләттәшләр. Безне татар милләтенең киләчәге бәйсез Татарстанда һәм үз дәүләтебезне торгызуда тора. Без анда үзебезнең татар халкының потенциалын һәм хыялларын балаларыбызның киләчәге өчен тормышка ашыра алырбыз. Сәлам, Швеция. Я татар. Я счастлив, что принадлежу к смелому, храброму, сильному татарскому народу. 2023 год. Пусть этот год станет годом объединения всех татар, живущих на планете Земля. Аминь. Başkisardan qurıqmağan, ana tilin saqlab qalğan, sen bit ölməz şəlil ruhlu beyik tatar. Yalqın yanar gururluğun qaytar,
Баш кисерден курыкмаган, ана телен саклап калган, син бит үлмәс җәлил рухлы бөек татар. Дөньяга горурлыгын кайтар, татар. Кайдасың сез туган телен саклар җаннар. Баш кисерден курыкмаган, ана телен саклап калган, син бит үлмәс җәлил рухлы бөек татар. Бөек татар.